Hayırlı cümğa kişileri bulsun. Her kimge selametlik, көңілләребезгә тынычлык телибез һәм сезнең барыгызны да Сабадлык көннәре телевидениесының атна информацион программасының бүген 22 май чыгарылышын карарга чакырабыз. Студияда Гөлназ Гатауллина. Бүген программада Саба игенчеләре бәрәңге утырта. Хуҗалык малларын хәзер электрокөтүче көтә. Үз изоляция режимыннан чыга башласак та саклык чараларын үтәү дәвам итә. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча бүгенге көндә район кырларында язгы культураларны чәчү тәмамланды. Игенчеләр икенче икмәк бәрәңге утырту эшенә кереште. Бәрәңгене районыбызда быел 200 гектарга якын мәйданда игәчәкләр. Бу эш белән җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыятенең 4 хуҗалыгы шөгыльләнәчәк. Шытсу, Мишән, Сатыш һәм Тимирши хуҗалыклары һәм тагын районда эшләүче 2 фермер. Шытсу авыл хуҗалыгы предприятиесендә икенче икмәкне 30 гектарда утырту планлаштырылган. 2 төрле сортка өстенлек бирәләр. Бездә игеләчәк 2 сорт, берсе Наташа, икенчесе Зикура. Булар 15 гектар булачак инде, тулаем. Бүгенге көндә бу эшне алып бара Галимов Исабовый, механизатор, трактористыбыз алдынгы. Чәчүчеләребез Айнур белән Илнур. Эшләребез иртәнге 6дан кичке 7-гә хәлек оешкан. Технология буенча бәрәңгегә ашламаны локально дип әйтәбез инде, урысчалатып әйткәндә керт алмыйбыз. Сажалкабыз да юк, шуңа күрә баштан ук Amazon разбрасыватель белән оттырып чыктык, аннан соң эшкәрттек. Эшкәртү барды 2 обработка, 2 слойда. Башта эшкәрттек 12 сантиметрга, аннары тирәнәйттек 15-16 сантиметрга. Җиребез килде дияргә була. Менә хәзерге моментта бәрәңге утыртып бара. Кичә Аллага тапшырып башлаган идек. Бүгенге вакытта 6 гектар эшләнелде. 4 көндә бетеребез дип торабыз инде, Алла бирсә. Игенчеләр һәр минутның кадерен белеп тоткарлыксыз эшләргә тырыша. Симәнә бәрәңгесен вакытында китереп торырга хезмәттәшләре Илгиз Хәмидуллин җаваплы. Зил машинасында ул көн дәвамында 2 арада шактый рейс ясый. Агроном билгеләп үткәнчә, биредә барлык агротехник ысуллар кулланып эшләнә. Агрегатның бәрәңге чәчүгә көйләнеше дә таләп буенча. Симәнә туфракка 9 см тирәнлеккә салына, 2 симәнә арасы 20-22 см тәшкил итә. Көннәр хәзергә тотрыксыз саклана. Бу исә утырту эшләренә дә комачаулык тудыра. Шулай да һава шартлары яхшы торганда 4 көндә эшне төгәлләү күздә тотыла. Шытсу игенчеләренең әле тагын кукуруз чәчүне төгәлисләре бар. Сабан культуралары чәчелеп бетте. 155 гектар язгы бодай, 755 гектар арпа, 222 гектар солы, 221 гектар борчак, 50 гектар вики чәчелде. Бүгенге көндә 180 гектар кукуруз чәчелде. Барлыгы кукуруз 550 гектарда чәчеләчәк. Хәзерге моментта хуҗалыкта күп еллык үлән чәчү бара. Семенной участокка чиста өлешкә дип әйтик инде. Бу эшләрне башкарып чыгар өчен элита гүзәл сорты сатып алынды. Алдагы елларда үзебезне яхшы күп еллык үлән семеннәр белән тәэмин итәр өчен булдырылачак семенной участокларыбыз инде. Бу эшләр 65 гектарда башкарылачак. Районның баш агрономы Ринат Немаҗанов сүзләренә караганда, район буенча быел икенче икмәкнең Red Lady, Наташа, Зикора, Невский, Винета, Розара сортлары утыртылачак. Шулай ук үстереп карау өчен районга 40 тонна Супер Элита Королева Анна сорты да кайтарылган. Безнең район буенча бөтенесе 198 гектар мәйданда, икесе фермердан 18 гектар, 2 фермерда, берсе Хузин Дамир Кабировичтен и Ибрагимова Анисәләрдән 10 гектар Анисәдә, 8 гектары Кабировида. Калган 180 гектары безнең шушы зур хуҗалыкларга туры килә инде бәрәңгеләрнең. Бәрәңгеләр чәчелеп килә, утыртылып килә инде. Бүгенге көндә Тимиршыкта менә Шытсу хуҗалыгында утырталар бәрәңгене. Соңгы елларда бәрәңге утырту җирләре кимесә дә, игелгән хуҗалыкларда оннан алынган уңыш керем чыганагында үтә. Безнең инде үз кыйммәте бәрәңгенең чыга 5 сум, 6 сумга үз кыйммәте. Менә бәрәңгене саткан очракта инде теге хуҗалык карый инде себестоимосына, әгәр дә 6 сумнан да түбән була икән, уларны я үзендә яңадан көзгә саклый инде, я бәясе булса сатып җибәрә инде. Бүгенге көндә менә бәрәңгене яз көне сатып бетердек. 13 сумнан, 14 сумнан соңгыларын алып китеп бетерделәр бөтенесен бәрәңге булган бәрәңгене. Игенчеләрнең хезмәте берсе-берсенә ялганып бара. Хәзер чәчүлекләрне тукландыру алгы планда. Бүгенге көндә тамырларын тукландыралар, азимайларны икенче кат инде менә яфрактан тукландыруга кереп киттеләр.
аны үз чиратында микроэлементлар белән тукландыралар яңадан. Карбамид безнең 15 килограммнан авыруларга каршы бу икенче обработкада яңадан авырулар кушыла инде безнең. Чөнки менә азимой басуларына караганда уже куе басуларда мучнистый раса авырулар чыккан уже. Шуңа кара авыруларга фунгицид та кушыла торган була. Шулай үз чиратында безнең Казаннан килгән специалистлар бүгенге көндә басуларда шушы азимой культураларга агу керткәндә нинди микроэлементлар кирәк, 14 төрле микроэлементка тикшерәләр. Үзләренең лабораториядан килеп инде мобильный басуга чыгалар, карыйлар растенияне, аңа инде обязательно кояшлы көн кирәк инде, 25 градустан 20 градустан артмаган. Менә бүгенге көн шикелле 15 градус җылы һәм кояшлы көн инде, приборлы кояшта гына эшли инде. Алар сразу басуда карыйлар, анализ ясыйлар 30 минут эчендә. Шушы басуга нинди микроэлемент кирәк икәнен, 14 төрле микроэлемент, анда азотмы, фосфор, калий, железо, кобальт, марганец, цинк, кайсы нинди микроэлемент кирәк, уже анализын чыгарып, хуҗалыкка берип китәр инде. Әйе, бу көннәрдә район кырларында көзге уҗымнарның нинди ашламаларга кытлы кичерүенә тикшерү бара. Яфрактан тукландыру да үсемлекләрнең уңышлы үсешенә йогынты ясый. Яфрак диагностикасы үткәрү аларның нинди макро һәм микроэлементларга мохтаҗ, яисә киресенчә ул элементларның артык булуын билгеләргә ярдәм итә. Культуралар төрле, басулар төрле, почвенная разница да булгалы бит инде. Фазада растений төрле булгалы. Шул точную нехватку белер өчен как раз и кулланабыз листовой диагностика. Питание на питание растений влияет куп факторлар и точно белер өчен опять шул листовой диагностикинде. Мобиль лаборатория 1 сәгать эчендә үсемлекләрнең азот, сера, цинк, молибден, фосфор барлыгы 14 элементка ихтыяҗлыгын билгели. Безнең төркем килгәндә белгечләр урта саба хуҗалыгы җирләрендә эшли иде. Шушы диагностика ясаганнан соң шул микроэлементларны кайбер басуларга керттек без. Кертмәгән басулар белән чагыштырганда 5-6 центнер урожайность уйнады дип әйтергә була инде. Факторлар күп. Үсешендә күзәтелә инде. Шундый ук тикшерү язгы сабан культураларына да үткәреләчәк. Ә инде кыр эшләренә килгәндә, авыл хуҗалыгы белгечләре әйтүенчә, районыбыз кырларында инде күп еллык үләннәр дә җитешеп килә. Бу исә тагын 10 көннән терлек азык әзерләү эшләре дә башланып китәчәк дигән сүз. Районыбызның Төбәк авылында урнашкан сөтчелек фермасы бүген бу продукцияны җитештерүдә иң алдынгы урыннарда бара. Ферма эшчәннәре тәүлек саен 8450 килограмм сөтне эшкәртү комбинатына озата. Яшь малларның көнлек үсеше дә 800-850 грамм тәшкил итә. Фермада уңышлы эшнең ничек оештырылуын безнең журналистлар да күреп кайтты. Төбәк сөтчелек комплексында бүгенге көндә 365 баш савым сыер асрала. Бу санны алар якын киләчәктә 700 башка арттырырга исәплиләр. Комплекста эшләр җайлы һәм көйле бара. Без шушы көннәрдә генә ферма эшчәннәре белән күрешеп, аларның көндәлек эше белән танышып кайттык. Комплекста барлыгы 28 кеше эшли. Авыл халкының төп эш урыны санала ул. Төбәк авылы янындагы бу сөтчелек комплексы 2008 елда файдалануга тапшырыла. Шушы 12 ел эчендә биредә Илгиз Ибатов мөдирлек итә. 360 баш сыер савылабы комплекста. 380 баштан артык углын юк инде, 180 баш сыйга инде бу комплекска. Терлекчеләрнең эшләре ничегрәк? Терлекчеләрнең эшләре безнең 2 сменалы, бөтен фермада да бөтен 2 смена эшли. Беренче смена иртәнге сәгать 4-тән 12-гә хәтле, икенче смена 12 сәгать 12-дән 8-гә хәтле кичке. 1 сәгать ял итәләр, чәй эчәләр, ял итәләр. Калган вакытлары сыер савучыларның инде иртә белән сәгать 4-тә 5-нче минутта сава башлыйлар, сәгать 9-ларда савып бетерәләр. Аннан соң 1 сәгать чул итеп чәй эчеп алалар да, аннан соң җыештыру, җыю эшләре белән шөгыльләнәләр. Бөтен ниләр шулай тәртипләре. Менә ашату ишертү ничегрәк рацион? Ашату безнең иртә белән сәгать 5-тә башлана. Иртә белән менә мин сәгать 5 туган чыгам, карыйм бит кайсы группада, кайсы ничек калган, шуңа карап рационны үзгәртәм инде. Кимит ашап бетергән булса арттырам, ни булса киметәм, артык калган булса. 2 тапкыр ашатабыз. Беренчесе шул сәгать 5-тә башлана, сәгать 10-ларда төгәлләнә инде бөтен багалауны ашатып. Икенчесе сәгать менә 3-тә башлана, кичке савым алдыннан. Шул сәгать 5-тә төгәлләнә инде. Сыер савучылар 2 сменада эш алып баралар. Мондый эш алымы һәркемгә дә ошый. Көнгә 1 тапкыр киләләр дә барлык эшне тамамлап китәләр.
ял итү, шәй ишү бүлмәләре дә бар. Гомумән, эш белән ял итү үрелеп алып барыла. Ферма тирәсендәге маллар да корыда йөри. Биредә майданны электр чыбыгы белән әйләндереп алганнар. Безнең буаз сыерлар гына урамга чыгып көтүлеккә чыгалар. Электропастухлар алдык без. Кыйларга кирмәсен өчен шул электропастухны корып куйдык тагын. Шул пастухтан йөриләр. Без яңадан буаз сыерларны көтүгә чыгарабыз инде. Бузауларга бер ай кала көтүгә чыгарабыз. Анда да электропастухта йөриләр. Ана пастухны корып куясың, суын жайлы, кешедә кирәк түгел, суларын ярыңа карап торасың. Бу гына бик җайлы бер электропастух. Без моны узган ел алдык, быел икенче елыбыз эшлибез шуның белән. Киләсәккә кермиләр, таптамыйлар бөтен җинне сыерлар. Без һәр вакыт эшне күз аллаганда элекеге белән чагыштырып карарга яратабыз. 26 ел буе ферма сукмагын таптаучы Гөлсинә Фазылова үзенең тормыш юлын малкайлардан башка күз алдыма да китерә алмыйм ди. Дойка дибез инде без аны, сыерлар керүгә башта инде дойка тидерәбез. Аннары уны махсус кагаз салфеткалар белән сөртәбез шилемне. Аннары инде беренче стройаны, беренче ниләрне соутка савып алабыз. Аннары инде савым биткәннән соң бусы дойка тидереп чыгарабыз. Аерма күп инде, елдан ел үзгәрә бит инде менә яңа ниләр бит инде хәзер элекеге белән чагыштырып хәзер инде чагыштырмыйбыз да, но күпкә яхшырак инде хәзер. Менә бер эшеңә киләсең, эшең бетеп кайта инде, сменалап бит инде хәзер. Элек бит инде элекеге фирмаларда бит инде 3 мәртәбә төшәдер, иртә белән, обед, кич. Хәзер менә шул киләсең, эшең бетеп кайта инде бер көнгә сменалы булгач инде. Ну, условиялар уна күренеп тора бит инде. Теге элекеге белән чагыштырып булмый инде берничек. Менә без старайда эшләгәннән соң икенче көнне первыйга киләбез бит инде. Ниттек, шутладык, 50 литр сөт бирә торган сыерлар бар суткага. Суткага без исенә бирмибез, менә номерлап безнең сыерларны исенә. Булай эндәшкәндә генә интендәшәбез үзебезчә генә. Бүген фермада бер сыердан 24,7-25 килограмм сөт савып алалар. Ә менә Гөлсинә сөйләгәннәрдән ишеткәнегезчә, кайбер сыерлар 40-50 килограмм сөт бирә. Бу инде малкайларны ашатуга, дөрес тәрбияләүгә бәйле. Азык ташучы Азат Гыйлметдинов, Рәмзил Мөбәрәкҗановлар торакларга азыкны техника белән кертеп, малларның алларына салалар. Ашаган малда өмет бар диләр бит. Бу урында сыерның сөте телендә дип әйтеп куярга да кирәктер. Тудыру бүлегендә эшләүче Гөлнур Әскәрова янына да тукталдык. Бузаулаган сыерларның аслары чиста, коры һәм караулы. Яңа туган бузауларны тәрбияләүдә үз тәҗрибәсен туплаган терлекчеләр үлем китемгә юл куймыйлар. Эшләребез ярый, Аллага шөкер. Әйбәт, бөтен мөмкинчелекләр бар, чисталык та бар. Шул сыерларны карыйбыз инде. Бөтен нәрсә белән нәрсә кирәк, хуҗалар да бөтен әйберне биреп торалар, сораган нәрсәләр нәрсә кирәк дип торалар. Иртә белән сәгать 4-тә киләбез эшкә. Иң беренче сыерларны карыйбыз, бузауларны карыйбыз, исән сау торганнармы дип, хәлләрен белеп чыгабыз инде. Аннары инде савымга әзерлибез инде, савабыз. Яшь бузауларны ширәбез. Шул көнлек дәврендә инде ашатабыз, чистартабыз, җыябыз, жуабыз инде. Төбәклеләр бүген күп сөт савып ала. Малкайлардан югары үсеш алалар. Мәсәлән, һәр бузаудан 850 грамм тәүлеклек үсеш алу өчен малкайларны нәкъ менә Язилә Сыңгатуллина һәм Роза Мәҗҗәновалар кебек карау кирәктер ул. Коллективыбыз әйбәт. Дус тату яшибез. Зарплаталарны вакытында бирәләр. Канәгатьләнерлек, Аллага шөкер. Сораган әйберне авансыманда акчалатамы, булай икмәкләтәме, пешәнләтә дигән шикелле барсында отказ бирмиләр, бирәләр инде. Бүген авылның уңган ханымнары, яшь киленнәре, эш сөючән ир-егетләре фермада хезмәт итә. Әнә шуңа күрә дә кадрлар кытлыгы кичермиләр алар. Әле Аллага шөкер, сыер савучылар җитәрлек, барсы үз эшчеләребез. Бик әйбәт эшлиләр. Ул яктан әле пока проблема юк. Көтү авылның тормышын, халыкның яшәү дәрәҗәсен билгели торган үзенә күрә бер күрсәткеч. Көтү чыга икән, димәк, халык мал асрый, авыл яши. Тик хәзер көтүгә йөргән мал башын бармак белән генә санарлык, ә көтүчеләр исә бөтенләй юк диярлек. Бер көнне 1000 сумнан да артык. Әле алай да кеше таба торган түгел. Районыбызның Тимершык авыл җирлегендә бу мәсьәләнең уңай шишелешен табалар. Алар хәзер үзләре көтү көтми. Серләрен Райлә Галәвина белеп кайтты.
Авылның кайнаган ноктасы җирлек Сәвите. Киңәш табыш, сорау гызыр шушында хәл ителә. Без килгән көнне Тимерши халкы да бирегә җыйналган иде. Элеккеге кебек өйрелеп түгел, пандемия вазгыяты белән аерым сәгатькә минутлап чакыру белән киләләр. Көн үзәге мәсьәләсе хөкүмәт ярдәмнәренә гаризалар кабул итү. Сыер асраучыларга, күпләп кош-корт сатып алучыларга субсидияләр тарату турында карар кабул ителгәннән соң сельсоветта эшләүчеләр аны шунда ук үтәргә керештеләр. Тимошик җирлегенә кергән 5 авылда 254 сыер, 49 кәҗә малы бар. Субсидия бер сыер башына ветеринар хезмәтләрен дә кертеп 2300, 2гә 3300, 3кә һәм аннан да күпләп тотучыларга 4300 сум исәбеннән түләнә. Шунсы куандыра, бездә хәзер халык мал үрчетү яклы ди җирлек башлыгы Айдар Хаҗиев. Тора бара, әле менә бу маллар саны артыр дигән вазгыятта торабыз, чөнки менә бу самоизоляция шартларында мал асраган кешеләргә барыбер дигән аны кичерү теге җиңелрәк булды. Чөнки инде кешенең доходлары кимеде. Доходлар кимегәч, безнең җитештергән продукциясе белән ул шушы самоизоляция эшен җиңелрәк чыкты. Халаенда теге тулы ит булгач инде, бәрәңге булгач җайлы булды дип әйтәс килә инде. Бу инде яшьләр кылагына да инде авыз җирендә торгач барыбер үзенең хуҗалыгында маллар асрап яшәргә дигән теге киңәш бар инде. Мал башы арттырга курыкмауның тагын да бер сәбәбе җәен көтү кыйссасыннан котылган алар. Көтүчене алыштыручы электр көтүчесен булдырганнар. Кызылмиша авылыннан Наилә Нигъмәтҗанова башлап йөрүче. Инициатива белдерүчеләрнең берсе. Авылдашларга мамадышлар үрнәген күрсәтеп тәкъдим белән чыга ул. Бу хәл 2018 елда була. Һәм бу фикер белән безнең күп кенә авылдашлар уңай якка булды инде. Дөрес каршы килүчеләр дә булды. Безнең сыерлар анда тормаячак, үзеп чыгачак, була торган эш түгел. Аны күчереп иртәсе бар бит диделәр. Аннары бергәләп җыелыштык һәм үзебезнең иратларыбызга шанып инде алар әйдәгез эшлибез дигәч, бер 7-8 ират ныклап тотынгач, шулар белән бу эшне башкарып чыктык. Көтү чыкканчы баганалар утырттык. Һәрберебез 20 киштәлек ясап алып килдек өйдән. Халыкка аңлаттык инде. Һәм 1300 тәңкә акча җыйдык бер сыер башына. Безнең 60 сыер чыкты ул елны. Шулай итеп башта бер урамга ясап, ышка ясап куйдык басулыкка. Аннары җайлы икәнен белгәч, яңадан электропастукка кушып, икенче ышка ясап куйдык. Менә 18 елны җәй рәхәтләнеп көттек инде. Башта без бер сыер ай сайын бер көн көтүгә чыга торган идек. Хәзер инде 2 айга бер тапкыр көтүгә чыгабыз инде. Бер сыер башыннан бер көнгә менә шушы 1300 сум җыелган акча белән без 3нче елын көтү көтәбез. 2 электропастухыбызда эшләп тора бүгенге көндә. Һәр көз көне җыеп алабыз электропастухны. Җипләрен инде җыелышып, астындагы чиремнәрен бүлеп, 10 кешеләп бүлеп куябыз да шулай итеп чабабыз инде. Чираттан ансы да авыр түгел. Авыл халкына бик шады инде, бик рәхәтләнеп көтүне менә иртә белән чыгарып куябыз. Барлап кайтабыз җипләрен. Көтүче җаваплы була инде һәм алып кайтып капкалары бар инде, үзенең шул капкаларын ачып чыгарабыз да икенче көтүчегә тапшырабыз инде. Бик рәхәт, бик уңайлы. Кызылмишәдә бүгенге көндә электр көтүчеле 2 көтүлек бар. Алар үләне кими барган саен 15 көн алмашка файдаланыла. Көтүгә 60 сыер малы чыгарыла. Тәблә чыгарып куябыз да инде, җипләрен карыйбыз инде үзебезгә ышанычлы булсын өчен. Аннары шул бер 10-15 көнгә бер менә чиремнәрен чабабыз инде электропастукка тиеп тормасын өчен. Аккумуляторын бер 20 көн тирәсенәме заряжать иттерәбез инде, алып кайтып, кемгә туры килә инде, бетә. Хәзер инде безнең сыерлар баудан да курка, якын килмиләр инде. Җайлы гына ияләшеп киттеләр инде. Беренче елны сыерлар үзгәләде, дөрестән дә чыктылар. Асларыннан да чыгулар булды. Хәзерге вакытта авыл халкы бик рәхмәтле, бик рәхәтләнеп яталар. Мал саны да артты, бозаулар чыгаручы да күбәйде. 2 шкамны әйткәнемчә 1300 сум акча белән без 3нче ел көтү көтәбез инде. Аллага шөкер 2 электропастукта эшләп тора бүгенге көндә. Тимершик авылында көтү 3 урында чыга. Алар аны үзләренчә югары 3, түбән 3, тау башы дип бүлеп йөртәләр.
Электр көтүчесенә югары очларгына теләктәшлек белдергәннәр. Узган ел сынау чорын узганнар. Быел инде менә 9 май көнне барысын яңадан корып, малкайларын зур ышаныч белән электр көтүчесенә тапшырганнар. Камил абыйлар хуҗалыгыннан көтүгә бер сыер, бер бозау чыга. Оештырып башлап бирүчеләргә рәхмәттән башка сүзе юк. Үзара җыешкан 1000 сум акчаны да шуп кенә ди. Көтүне итеп куябыз да, алып кайтабыз инде. Ну, барып су безнең тау кырыенда йөри, андары көндез сәгать 10-ларда, 11-нче яртыларда суга төшәләр, андары булында да безнең көтүлек бар, булындагысына ябалар да, кайтып үйләренә кайталар инде, баргалап киләләр, теге карап, чыгып китмәдем икән дип. Аның акчасыннан тора торган түгел. Ул көтүгә чыгарга менә мин мәчеттә йөргәндә Рәлиф исемле алар быел сыерларын бетерделәр. Көтүгә чыгарга 1000 ярымга кеше табып булмады ди. Менә ул 1000 сум акча зур сумма түгел бит инде аны оештырганда. 1000 ярымга бер көнгә кеше табып булмасын. 1000 жыл буе бит инде ул 1000 генә дигән сүз. Тимошоклылар электр көтүчесен үзара акча җыешып, почта аша заказ биреп, Калининград шәһәреннән кайтарталар. Ул менә шушы шкаф иченә урнаштырылган. Алмашка 2 аккумулятордан һәм ток бирүче җайланмадан гыйбарәт. Җайланма җир өстеннән 1 метр биеклектә тора. Махсус генераторы бар. Яңгыр тисә дә зыяны юк. Машина аккумуляторыннан туклана. Аккумулятор бетү-бетмәвен индикатор үзе хәбәр итә. Тук чагында яшел яна, бетә башласа кызылга әйләнә. 12 сәгать буе бер тапкыр зарядит итсәң, ул 1 айга җитә. Импульсны 3 секундка бер тапкыр биреп ала. Импульс биргәндә сыер бик каты сикерә. 1-2 тапкыр эләккәннән соң аккумуляторны тоташтырмасаң да ул аңа якында килми, дип өстенлекләре белән таныштыра җирлек башлыгы. Бу урында көтүлек 20 гектар мәйданны били. Ул 6 километр электр чыбыгы белән уратып алынган. Тимеш авыл җирлегендә электропостох безнең 2018 елда килеп керде. Моның инде төп инициаторы халык. Безнең иң беренче бу яңалык Кызылмиша көтүендә керде. Үзегезнең инициатива белән бөтен нәрсәгә рөхсәт, чөнки бит инде без көндәлегешне шушы халык фикерен, халык обращениеларын соңга сугып эшлибез. Бер бөтен булып инде шул 2018-дән кирип китте. Аннан соң 2019 елдан шушы Кызылмишалардан күреп инде безнең Тимошокта югары эш көтүе дип атала инде. Тимошокта эш көтүе бар. Менә шушы югары эш көтүе гражданнар дип әйтик. Шушында инициатива чыктылар. Аларга даган шушы мәйданнарны барлакта инде электропостох куярга рөхсәт бирдек. Мотор итеп кенә тиешенчә урнаштырдылар. Бүгенге көндә дәген уңышлыгына файдаланалар. Бу инде электропостохның уңай якларына килгәндә безнең инде менә Тимошок авыл җирлегеннән кайбер гражданнар да әйтеп китте инде. Элек бит инде авылларда һәрбер 3 сайын 80-90 сыер чыга торган иде. Көтүләр 2 ай ярымга бер яки 3 айга бер килә торган иде. Хәзер инде сыерлар саны әзрәк. Башлыча инде җирлектә өлкәнрәк булган вәкилләр сыерлар асрый. Шундыктан һәрбер көтүлектә 30-35 сыер бар. 30-35 сыер бар. Көтү тизрәк килә инде. Көтү тизрәк килгәч инде аңа эшкешесенең көтүгә чыгарга, ай сайын чыгарга мөмкинчелеге дә булмый. Шуңа күрә инде электропостох куйгач, аның рәхәтен күрделәр. Беренчедә инде үзебезнең иген басуларын таптамый сыерлар. Ул бит инде көтүче төрле чак була, я йоклап китәсең, яки сыерлар каша инде бигрәктән көтүнең беренче көннәрендә андый хәлләрдәген бетте хәзер. Шул моны инде безнең катнашуын хәтләгән инде халык үзе молодец инде. Яңалыкка бер качандаган каршы килмибез. Югары эш көтүендә дежур чираты бүген Нуруллиннар гаиләсенә туры килгән. Зәнфира апа белән Илдар абый парлап чыгып малкайларга күз колак булып торалар. Электр көтүенең тәүге чираты да аларга туры килгән була. Bütün шушы урам кешеләре җыелып, сәгать 9-га хәтле без көтүп йөрдек. Аннан соң 9-да шушы электр көтүлеге ачылды. Бүтәнебез авыл кешеләре җыелышып, урам кешеләре җыелышып,
шушы көтүлеккә сыерларны керттек. Башта инде өй йөгерештеләр, аннан соң инде тимер шыбыкка килеп бәрелеп, ток бәргәч йөгерешеп киттеләр. Үзебез дә башта куркып тордык. Куллар белән дә тотып карадык. Үзебез чынлап торып тагын әзрәк кенә бәрәм икән дип, алай зыян зәүрәтле булмады. Шулай итеп, берәр сәгатьтән соң бөтен кеше кайтып китте. Без икебез шул Илдар белән ул көнне дәген шулай итеп көтүлектә иң беренче электр көтүен башлап җибәрдек. Электр көтүчесе нидән гыйбарәт соң? Ул махсус генератор ярдәмендә эшли. Болынлыкның бер өлешен киртәләп алалар. Генератор аша чыбыкларга түбән көчәнештәге электр тогы бирелә. Сыер һәр нәрсәне танавы белән тикшерергә өйрәнгән. Бер тапкыр ток тоткан малкай бу чыбык янына икенче якында килми. Шулай итеп, ул качып китә дә алмый. Моның уңайлыклары бик әйбәт. Башта инде икеләнгән кешеләр дә булды монда, кирәк түгел дип уйлаштылар. Ләкин без инде кирәк, яңалыктан калмыйк, нишәп кирәк булмасын, төрле вакытлар була бит дип. Кайбер вакытта ике көтүче булмый, кайтып та китәргә мөмкин бит. Аннан соң инде эш вакытлары бар бит авылда инде. Ул вакытларда кайтып китәргә мөмкин. Менә шулай итеп уңайлыкларын бик күрәбез. Менә бүгендәген иртәнге якта бит инде яңгыр яуды. Ул 2 сәгатьләп яуды. Шундый әйбәтләп явып утырды. Без тыныч кына машина тәрәзәсеннән яңгыр яуганын көтеп карап утырдык. Сыерлар әкрен генә барыбер ашап йөрделәр. Чыгар урыннар булмагач ирәхәт. Иртәнге якта шул ачып кертеп җибәрәбез инде. Аның үзенең аерым ишеге бар, бикләре бар. Бөтенесе саг астында. Аннан соң артык-быртык маллар да бу тирәгә таба килеп йөрми, гел үзебезнең маллар гына. Менә бүген көтүдә 31 сыер, иртәгә тагы 2 үстәләчәк. Безнең күршеләр чыгара, шулай итеп 33 сыер булыр дип уйлап торабыз быел. Ул айга бер генә тапкыр килә. Шуның өчен уңайлыклары бик күп, рәхәт, җайлы. Җирлекнең 3 электр көтүлеге менә шулай үз уңайлыкларын күрсәтеп, халык ышанычын яулап, нәтиҗәле генә эшләп килә. Алардан кызыгып башкалар да бу эшкә теләктәшлек белдерүчеләрне барлап үзләрендә булдыру җайларын эзли. Мәсәлән, Шекше, Уют авылларыннан килеп, карап өйрәнеп киткәннәр инде. Димәк, якын киләчәктә электр көтүчеләре сафы артачак дигән сүз. Пандемия вазгыяты белән бәйле рәвештә игълан ителгән үз изоляция режимыннан әкренләп чыга башладык. Шулай да саклык чараларын катгый үтәү иң мөһим таләпләрнең берсе. Халык җыелган урыннарда, сәүдә нукталарында һәркем маска һәм перчаткадан булырга тиеш. Пассажирларны йөртүче җәмәгать транспорты һәм таксиларда вазгыятның ничеклеге махсус рейд барышында ачыкланды. Саба аграр клиеты янында ЮХИДИ инспекторлары, Гостехнадзор вәкиле һәм эколог Саба Шәмәрдән маршруты буенча йөрүче автобусны көтә. Рейдның максаты автобус шофёры, кондуктор һәм пассажирларның маска, перчаткадан булуын тикшерү. Безнең көндәлек администрация хезмәткәрләре белән, шулай ук Технадзор һәм ООО Рамазан хезмәткәрләре белән көндәлек рейдлар үткәрелә. Безнең белән шулай участковыйлардан катнаша. Гомумән алганда Саба районы буенча тәртип бозулар очрагы бик сирәк дип әйтергә. Көндәлек инде безнең рейдлар барышында бик күп шулай таксилардан тикшерелә, бик күп пешеходлар, бик күп вайтлар тикшерелә. Гомумән алганда нарушение бик сирәк. Бу Яшин оешмасының пандемия вакытында пассажирларны ташу белән шөгыльләнүче бердән-бер автобусы. Саба Шәмәрдән маршруты буенча көнгә 3 рейс башкара. Биредә барысы да санитар нормаларга җавап бирә. Тәртип бозу очраклары ачыкланмады. Температуралар тикшерелә, үзебезнең медсестра бар бит. Перчаткалар бирәләр, маска бирәләр инде. Бүтән автобусны дезинфекция ясыйлар. Һәр рейска чыгып киткән саен. Orada tepkisi. Пассажирлар bütün işler bilen, maske bilen, perçatka bilen bütünüzü tertipte oңlап, tertip bilen yürüyorlar. Күнгә ничә рейс ясыйсыз? Күнгә менә бүген 2, иртәгәдән 3 рейс йөри башлыйбыз. Һәр рейс сайын автобус шофёрының тән температурасы үлчәнә. Көн сайын перчатка, маска, салфеткалар тапшырыла. Диспетчерлар бүлмәсе дә махсус санитайзерлар белән тәэмин ителгән. Регламент нигезендә йөртүчеләрнең температурасын һәр 4 сәгать сайын үлчәргә кирәк. Әгәр дә температура югары икән, ул өенә кайтарып җибәрелә. Һәм аның бышылдыртып хәлен белеп торабыз. Әгәр температура юк икән, признаков острых респираторных вирусных инфекций не выявлено икән, мин аңа журнал куйдырам. Журналга кул куйдырам. Измерение температуры тела сотрудников на рабочем месте дигән журналда теркәлеп бара бу һәрберсидә. Һәм мин аңа предрейсовый досмотр водителя үткәрәм. Предрейсовый досмотр водителя вакытында үткәрелә. Шофёрны тикшерәбез алкогольгә.
тикшеребез давлениесен, тикшеребез температурасын, һәм хәерле юл теләп, печать сугып, медосмотр прошел дигән юлга чыгарып җибәрәбез. Һәрбер сотрудникның да температурасы тикшерелә әйтеп китүемчә, кондукторның дагын һәм без аларга аңлатып барабыз. Автобуска яки машиналарга безнең пассажирлар маскасыз, перчаткасыз үткәрелергә, кертелергә тиеш түгел гомумән. Такси машиналары белән дә нәкъ шулай. Рейд барышында инспекторлар аларны да туктатып, тиешле таләпләргә җавап бирүен тикшерде. Район буенча рәсми рәвештә теркәлгән 20дән артык такси шоферы исәпләнә. Пандемия вакытындагы регламент буенча машина салонында 2дән артык пассажир булырга тиеш түгел. Шулай ук маска, перчатка булуы шарт. Төрле көнне төрлечә була инде. Менә бүген 5нче пассажирны йөртәм менә. Юк заказлар. Кимеде. Пассажирлар куркынычсызлык чарасын күрәме? Күрәләр, барысы дагы тәртип. Аңлап җитәләр бөтен нәрсәнең кая таба барганын. Үз изоляция режимы әле тулысынча тамамланмады. Без аннан әкренләп чыга гына башладык. Саклану чараларын бергәләп күрсәк, һәр кеше үзенең, башкаларның сәламәтлегенә җаваплы караса гына авыруны аяныч нәтиҗәләрсез үткәреп җибәрә алырбыз. Мондый рейдлар әле дәвам итә. ЮХИДИ инспекторлары тәүлек әйләнәсе юлдагы тәртип сагында. 20 май көнне районда игътибар балалар акциясе башланып китте. Һәм ул 3 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Кичә Ярдәм Янәшә Республика акциясе кысаларында районыбызга чираттагы азык-төлек җыелмалары кайтты. Татарстан Республикасы Президенты тәкъдиме белән оештырылучы мондый ярдәмне бәхетле сәүдә шелтәре алып бара. Әлеге пакетлар айлык кереме минималь хезмәт хакыннан ким булган гаиләләргә, 65 яшьтән узган ялгыз яшәүче һәм аз керемле пенсионерлар, үз мәшгуль булып теркәлгән аз керемле һәм күп балалы гаиләләр, ялгызы балалар үстерүче аз керемле гаиләләргә таратыла. 540-ка якын азык-төлек җыелмасы авыл җирлекләре буенча бүленеп ияләренә җиткереләчәк. Һәм әле мондый төр ярдәм күрсәтү соңгысы булмаячак. Инде коронавирус буенча район статистикасына күз салсак, район үзәк шифаханәсеннән 22 май иртәсенә алынган мәгълүматларга караганда, Саба районы буенча коронавирус инфекциясын йөртүче белән контактта булган 127 кеше медицина күзәтүе астында тора. Барлыгы 54 авыру кеше ачыкланган, шуларның 19-ы бу чирдән тулысынча дәваланган, 34-те күзәтү астында, 6-сы башкала хастаханәсенә урнаштырылган. Коронавирус белән бәйле вазгыять белән sabый.tatarstan.ru сайтында көндәлек танышып барырга мөмкин. Шулай ук даими санитар-эпидемиологик чараларны үтәп яшәргә дә онытмыйк. 19 майда Татарстан матбугаты көне билгеләп үтелде. Моннан 115 ел элек Санкт-Петербургта Нур исеме астында беренче татар газетасы дөнья күрә. Шуңа да бу көн хаклы рәвештә татар журналистикасының шишмә башы санала. Бәйрәм уңаеннан безнең иҗат төркеме Саба таңнарында эшләүче коллегаларыбызның хәлләре белән танышты. Районыбызда 1930 елның 25 ноябрендә колхоз байрагы газетасының беренче саны дөнья күрә. 1963 елның апрель аеннан газетаның исеме Җиңү байрагы дип үзгәртелә. 1990 елның сентябреннән бүгенгәчә басма Саба таңнары исеме астында чыга. Язмаларны укучы күңеленә кереп калырлык итәр өчен аны үз йөрәгең аша уздырырга һәм башкарган эшеңне яратырга кирәк. Нәкъ менә шундый һөнәр ияләре хезмәт куя биредә. Саба таңнары газетасы редакциясында 96 елдан бирле хезмәт итәм инде. Корреспондент вазифасында, аннары реклама бүлегендә дә эшләп алырга туры килде. Нәрсә дип әйтим, шушында чыныктык, шушы һөнәри белем алдык бит инде журналистика факультетында. Без монда югары белемле журналистлар берничә инде. Эшебезне яратабыз, сөенеп киләбез шушы эш урыныбызга. Аллага шөкер, һөнәри бәйрәмебезне дә инде шын күңелдән теге шатланып каршы алабыз дип әйтәм инде. Бу көннәрдә инде хатирәләр дә яңгыр әлбәттә. Үзебезнең хезмәттәшләребезне элеккегә эшләгән, һәрвакыт сагынып искә алабыз. Бик дус яшәдек, бик тату яшәдек. Хәзер дә барлык сөенечләрне, шатлыкларны, bütün проблемаларны уртак хәл итеп эшлибез шушы газет эшендә. Газета инде ул мин аны инде районның тарихы дип, районның елы язмасы дип саныйм. Һәрбер кешенең өендә булырга тиеш дип уйлыйм инде. Чөнки монда безнең районда булган bütün вакыйгалар, bütün тарихи истәлекләр чагылып бара. Безнең газетаны алдырсыннар иде дип телим. Илмира ханым, әти-әнисе эшен лаеклы дәвам итүче. Безнең редакциядә менә шушындай стендлар бар инде. Анда килгән кешеләрдәген тукталып карап торалар инде, танышларым барлыйлар.
Монда безнең хәбәрчеләр дә бар. Аннары соң типография коллективы безнең бик озак еллар бит инде газета безнең Сабада басылды. Үзебезнең типографиябыз бар иде. Хәзер Казанда нәшр ителә газета. Менә монда инде безнең элеккеге коллектив. Монда минем әтием Илфер Салаватуллин бар инде. Ул менә исән-сау булса быел 80 яшь тулган булыр иде. 30 елга якын шушы журналистика һөнәренә багышлады үзен. Шулай ук әнием Василия Салаватуллина һәм менә булар барысы да инде безнең остазларыбыз дип тә әйтик инде, хезмәттәшләребез. Безнең өчен бу бик кадерле истәлекләр. Еллар дәвамында туплаган бай тәҗрибәгә таянып, Саба таңнары заман белән бергә атлый. Газетаның баш мөхәррире коронавирус пандемиясы безнең көндәлек тормышыбызга үз төзәтмәләрен керткән вакытта журналистларның һәр чак алгы сафта булуында ассызыклады. Без инде матбугат чаралары гадәттәгечә алгысызлыкта, бүген бәйрәмдә без кул кушырып утырмыйбыз. Менә алдагы газетаны әзерлибез. Бүгенгесен көндә ул печатька китәчәк һәм инде иртәгә халык аны алып укыячак газетага язылучыларыбыз, абунәчеләребез. Сүз дә юк, бүгенгесе көндә вазгыятның шундый катлаулы чорында барлык чараларында күрергә туры килә. Шулай булса да инде без әйтик, врачлар белән бер рәттән алгысызлыкта дип әйтәсем килә. Беренче көннән әлеге вазгыятның без эштә булдык һәм бүгенгесе көндә дә дәвам итәбез. Журналистларыбыз бүгенгесе көндә язгы кырышлары, әзерлеге, эшчәнлеге, барышы, торышы буенча, дөньяда булган хәлләр буенча, районыбыз буенча үтә торган мероприятиялар, нинди чаралар бар, барысы турында да халкыбызга газета битләре аша мәгълүматны җиткереп барабыз. Үзебезнең төп эшчәнлегебезне без инде ел дәврендә җиренә җиткереп эшләргә, башкарырга тырышабыз. Әбүәнәчеләребез белән даими элемтәдә торабыз. Үзебезнең ветераннарыбыз белән даими элемтәдә торабыз. Менә инде газета укучылары арасында төрле конкурслар оештырырга тырышабыз. Бу әле бүгенгесе көндә генә менә без нәтиҗә ясадык алдагы конкурсыбызга. Аның инде темасы районның ешуына 90 ел, газетабызның эшли башлауына 90 елга багышланган, шулай ук инде тасыр төзелүгә 100 еллык тематикага багышланган иде. Әлбәттә без җиңүчеләребезне тәбрикләп, аларга спонсорларыбызның сертификатларын тапшырдык. Газетаның тарихы зур, районыбыз ешканнан эшләп килә. Быелгы елда без дә үзебезнең матур юбилейбыз 90 еллыгыбызны билгеләп үтәргә җыенабыз. Коллективта күп кенә кешеләр эшләп чыккан, алар турында инде без айрым һәрберсе турында да сөйли алабыз. Әйтик, менә мәрхүм Нәҗмиев Талгат Самат улы турында сөйли китсәк тә 27 ел буе шушы Саба таңнары газетасы белән җитәкчелек иткән шәхес. Һәм инде алай гына да түгел, әле район халкын, район тарихы белән һәм гомумән үзенең язмалары белән сөендергән шәхес дип әйтәсем килә. Эшләп килүче коллективыбыз, Аллага шөкер, барда яхшы эшли, барда үзләренең эшләренә, үзләренең профессияләренә тугры калып, күңел биреп эшлиләр. Шуңа күрә инде мин әйтәсем килә, газетабызның сыйфаты да бүгенге көндә яхшы дип бәяләр идем. Һәм инде минем коллективыма, анда эшләүчеләргә барсына да бүгенге бәйрәм катлауларын җиткерәсем килә. Саулык, сәламәтлек, семьяларында тигезлек, тынычлык булсын. Иң кирәге сәламәтлек, Ходай сәламәтлектән аермасын, бергәләшеп матур итеп эшләргә язсын дип теләкләрдә калам. Шулай ук инде үзебезнең ветераннарыбызга шулай изге теләкләребезне җиткерәсем килә коллективыбыз исеменнән, үземнең исемнән шәхсән. Һәр барчасы бүгенге көндә куйган хезмәтләреннән сөенеп, үткәннәрне искә алып, тарихка кайтып, матур иттереп, исән-сау, сәламәт яшәсеннәр иде дип теләп каласы килә. Телерадио компания ешуга шушы көндәрдә 20 еллыгын билгеләп үтте. Шул чорда бергә эшләү дәврендә инде иңгә-иң куеп, бер-беребезне аңлап, бер-беребезгә ярдәм итеп, бер бүтән булып эшләнелде. Мин әйтәсем килә, бер команда булып эшләгән вакытта бүтән проблемаларында, бүтән төр сорауларында хәл итәргә була. Аларга да шулай ук чын күңелдән үзебезнең бәйрәм
тәбрикләүләрен җиткереп каласым килә. Талантлы язучы кулына эләксә, каләм дә вакыт машинасына әйләнә ала икән. 17 ел гомерен журналистикага багышлаган Фәридә Вилданова сайлаган һөнәре хакында дулкынланып сөйли. Мин 2004 елдан бирле шушы Саба таңнары газетасында эшлим. Журналистика факультетын тәмамлап кайтканнан бирле Казан дәүләт университетында инде. Журналист һөнәре бик кызыклы һөнәр. Күп кешеләр белән аралашасың. Үзең өчен кызыклы ачышлар ясыйсың. Илләр гизәсең, җирләр гизәсең дигәндәй. Эшемне бик яратам. Төрле газет укучыларыбыз күрә торгандыр, төрле темаларга язабыз инде. Без үзебезгә килгән, редакциягә килгән укучыларыбыз хатларын редакциялибез. Гомумән алганда бик үзенчәлекле дә, кызыклы да һәм шул ук вакытта бик җаваплы да һөнәр. Коллективыбыз бик дус, тату. Шулай алга таба да халкыбызга, райондашларыбызга рухи азык өләшеп, яңалыклар белән таныштырып, язмачысы булган газетабызны тагын да баетып яшәтергә язсын. 13-нче журналистлар конкурсында газета Бәллүр каләмгә ия була. Редакция коллективының эшчәнлеге гасырлар кисешкәндә дип исемләнгән Республика энциклопедиясына кертелгән. Районыбыз кебек үк чал тарихы булган газета редакциясе бүген 10 хезмәткәрне берләштерә. Быел минем өчен икеләтә юбилей ди газетаны биткә салучы Илмира Янгалышева. Мин монда килгәндә 2000 елда бу эшне бөтенләй белмидерим. Газета верстканы бөтенләй белмидерим. Килгәч, өйрәтә башлагач, куркып та киттем. Мин моны эшли алмыйм, бөтенләй якын түгел, гомер буе эшләмәдем, профессия буенча үзем укытучы булгач та. Аннан соң кирип киттем, коллективта бик әйбәт булгач, теге булышып тордылар бөтенесе, кем нәрсә белде, тегеләй өйрәттеләр, булай өйрәттеләр, тегеләй эшлә дип. Шуннан кирип киттем дә, шуннан бирле менә 20 ел, 2 көн шикелле үтте дә китте гомернең. Нәрсә дип әйтәсем килә? Бик коллектив миңа ошады. Менә үзебез туганнар шикелле, якыннар шикелле. Мин монда кайткан кеше булгач, туганнар да юк дигән сүз бит инде, дуслар менә моннан башланды инде. Оннан соң безнең коллективта бик әйбәт кешеләр, таныклы кешеләр эшләделәр. Гөлсинә Галимуллинлар, Илдар абыйлар, Илмиралар, Фәридәләр, Замирәләр эшләде. Алардан карап, ничек алар эшкә относиться итәләр, бездә менә бөтенебез бирелеп эшләдек. Кайсы вакытта арып китәсен дә эштән, отпускка китәсен, Аллаһка шөкер отпускка чыктым дип. Аннан соң әзрәк утырасың да, кайчан эшкә чыгам дип, эшне сагынып, коллективны сагынып эшкә чыгасың. Нәрсә әйтәсем килә? Бик бәхетле кеше мин, эш ягыннан карап бик бәхетле кеше. Мин сөенәм инде мондай коллектив белән эшләгән өчен. Бүгенге көндә дә алга таба да менә шулай бөтенбез бергә эшләргә язсын. Алла бирсен. Каләм тоткан хур булмас дигән борынгылар. Халыкны мәгълүматлы итү, аның рухи байлыгын арттыру, һәр яңалыкның асылына төшенергә ярдәм итү юлында уңышлар юлдаш булсын сезгә. Изге Рамазан айының тагын бер көне калып килә. Ислам динен тотучылар бер ай дәвамында таң беленгәннән алып кояш батканчыга кадәр ризыктан тыелып ураза тотты. Аллаһыдан гөнаһлардан тыелып булганнарыннан кичерүне сорап, киләчәк көнгә Фатихада булуына дуга кылды. Әҗер савап җыйды, Худайга якынайды. 24 май якшәмбе көнне гаят, ягъни ураза бәйрәм. Әмма хәзерге көн вазгыятендә гаят көнендә бәйрәм намазына мәчетләргә җыелу тыела. Бу хакта Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин да ураза гаете якынлашу уңайыннан республика өммәтенә мөрәҗәгать итте. Дөнья күләм пандемия безнең барыбыз өчен дә ислам кыйммәтләренә тугрылыкның ныклыгын сынау булды һәм мөэмин мөселманнар аны намус белән үтте дип әйтсәк ялгыш булмас. Без барыбыз да ураза бәйрәме көнендә Аллаһы йортында намазда очрашырга телибез. Бу катлаулы вазгыятьтә без иң элек кешене кайгыртучы ислам кыйммәтләренә таянырга тиешбез. Бәйрәм намазын үтәү ваҗиб, ә гомерне саклап калу фарыз гамәл. Мәчетләр куркыныч авыруны тарату урыны булырга тиеш түгел. Кешеләрнең сәламәтлеген һәм тормышын
куркыныч астына куярга безнең хакыбыз юк дип, мөфти бәйрәм көнендә өйләребездә калырга өндәде һәм тиешле бәйрәм гыйбадәтендә өйләрдә генә башкарырга чакырды. Бар нәрсәгә Аллаһыбыз хуҗа, шуңа да аңа таянып, тугры калып, яхшы гамәлләр кылып һәм киләчәк көннәребезнең саулык, сәламәтлектә, имин тормышта үтүенә дугалар кылып яшик. Якынлашып килүче Ураза бәйрәме белән сезне. Бүгенгә шулар, алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Мин сезнең белән саубуллашам, бер-беребезне саклап яшик. Синдә үтсен бар гомерем, иямле туган җирем, игелек, мәрхәмәт белән мөлдерәп тулган җирем. 60-нчы елларда илебез белән беррәттән бойлар сабасы да зур адымнар белән алга таба атлый. Районыбыз зур үзгәрешләр шырын кичерә. Бу иңелек авыл хуҗалыгы өлкәсендә нык сизелә. Колхоз басулары биләмәләре арта, уңышны булдан бирә башлый. Авыл хуҗалыгы продукциясенә бәяләр күтәрелә, колхозчыларның хезмәтенә ашлык, аз булса да акча бирү тәэмин ителә. Гомумән әйткәндә, авыл хуҗалыгы икътисады ныгый башлый. Колхозларның һәм халыкның көнкүрешен яхшырту Гыймаддинов Габбас Кыямулы җилкәсенә төшә. Габбас Кыямулы Гыймаддинов райкомның беренче секретаре булып 1959-62 елларда эшли. Аннан соң берничә ел дәвамында райкомның беренче секретаре вазифасы Азат Кадыровка йөкләнә. Ә инде 1960 елда райкомның беренче секретаре итеп Закиров Үзбәк Садыйк улын билгелиләр. Районыбызның сәяси, икътисади һәм мәдәни яшәешендә зур үсеш тойган чор нәкъ менә Үзбәк Закиров эшләгән елларга туры килә. 1965 елдан алып колхозчылар хезмәтенә гарантияле түләү, шәхси хуҗалыкны үстерүгә чикләүләрне бетерү, колхозларга, совхозларга еллык һәм продукцияга өстәмә түләү, сатып алу бәяләрен сизелерлек күтәрү кебек үзгәрешләр халыкның яшәү көнкүрешен шактый җайлаштыра. Электән үк килгән узак сроклы һәм кыска сроклы кредит бурычлары бетерелә. Әгәр дә инде 1961-65 елларның уртача күрсәткечен генә дә бер бөтен итеп карасак, хәзерге Саба һәм Теләче районнарында сөт җитештерү һәм аны хәзерләү 3 мәртәбәгә арта. Авыл хуҗалыгы белән бер рәттән халыкның көнкүреш яшәеше дә алга китә. Менә бу мәктәп урамнарындагы 2 катлы йортлар 1964-65 елларда төзелә. Район коммуналь хуҗалыгы бүлеге артезиан коесы казыда. 1964 елда урамнарда колонкалар куела. Шушы ук елның Саба урта мәктәбе үзәктән ягып җылытуга күчә. 1965-68 елларда укыту бүлеге мөдире булып Фатыйхов эшли. Соңыннан ул директорлык вазифасына күчә. Ул эшләгән чорда мәктәп территориясендә өстәбән биналар төзелә. Колхоз белән элемтәләр ныгый. Укучылар хуҗалыкның бәрәңге алу, берчак чабу эшләрендә катнашалар, фермаларга шефлык оештырыла. Балаларга эстетик тәрбия бирү максатыннан районда 1965 елда сәнгать мәктәбе оеша. Анда музыка, хореография, рәсем сәнгате түгәрәкләре була һәм баян, фортепиано белгечләре буенча барлыгы 260-тан артык бала белем алырга йөри. Матбугат укучылары да район газетасында зур үзгәрешләр күрә. Ул 1962 елга кадәр колхоз байрагы исемен астында чыкканнан соң 1963 елда җиңү байрагы булып үзгәртелеп, әбүнәчеләргә килә башлый. Шушы чорда безнең районның горурлыгы булган урман хуҗалыгы эше дә зур темп белән алга китә. 1962 елда Саба урман хуҗалыгы директоры итеп Нургали Миннихалов билгеләнә. Ул эшкә килгәндә урман хуҗалыгының хәле яхшылардан булмый. Чөнки 1963 елда Татарстан урман промышленности урман фонды сыйклану сәбәпле ябыла. Шул вакытта Шәмәрдән леспромхозы Саба урман хуҗалыгына тапшырыла. Һәм урман үстерү, аны карау, әзерләү һәм эшкәртеп урыннарга җибәрү Сабалыларның үз өстенә калган була. Ләкин дөрес һәм зур энтузиазмлы Нургали Минниханов леспромхозны бетерүгә каршы чыгып, Шәмәрдәнлеләргә эш табып, урман хуҗалыгын табышлы итеп үстерүгә керешә. Паркет, фанер, мунчала чыгару цехлары оеша. Урман чыгару өчен юллар салына. Агач кисү һәм эшкәртү заводлары ачыла. Лесхозда социаль-мәдәни объектлар сафка баса. Саба урман хуҗалыгы зур үсеш чорын кичерә. Тик шундый җайга салынып, үз мәшәкатьләре белән яшәгән чорда Сабалылар зур югалту кичерә. 1974 елда
Собаның беренче райком секретары Үзбәк Закиров коты авырудан соң дөнья белән хушлаша. Аны соңгы юлга озатырга барлык Саба халкы җыела. Үзбәк Закиров җитәкләгән чорыннан соңгы елларда районыбызның тормышы тарихчылар һәм безнең өчен ачыграк күренә. Ул елларда эшләгән вәкилләр әле дә булса исәнлек иминлектә. Һәм Сабаның 1974 елдан алып яшәгән чорын алар үзләре дә безгә тәфсилләп, һәр истәлекле вакыйгасын үз алып сөйләп бирә ала.